Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Канны туктата алмагач кичкенә пациентны республика хастаханәсенә узаттылар. Чаллыдан авыруны беренче тапкыр вертолет белән җибәрделәр. Мәктәпкә бару куркыныч, 30-нчы белем бирү учреждениесенә илтүче юлда зебра юк. Балалар ял итә, әти-әниләр штраф түли. Полиция хезмәткәрләре кичке 10-нан соң күңел ачу биналарын тикшерде. Ашыгыш ярдәм күрсәтү вертолетында Казанга беренче рейс. Вертолет мәйданы Нариманов урамы һәм Шулман проспекты киселешендә урнашкан. Бүген беренче тапкыр авиатранспорт хезмәте 2 яшьлек балага кирәк булды. 2 яшьлек баланы Казанга табиб озата бара. Аны Мамадыш районының үзәк хастаханәсеннән Кама медицина үзәгенә китергәннәр. Автомобиль белән озаткан очракта малайның сәламәтлегенә куркыныч яный. Шуңа аны Казанга вертолет белән озаттылар. Пока реанимационное отделение, и, возможно, он будет нуждаться в высокотехнологичной медицинской помощи. В данном случае у ребенка высокий риск развития кровотечения, и в связи с этим доставка его эвакуация наземным транспортом противопоказана. Әгәр һава торышы уңай булса, Казанга юл сәгать ярымны тәшкил итә. Бүген исә көчле җил аркасында башкалага барып җитү өчен 2 сәгатькә якын вакыт киткән. Погода усложняет еще сильный дождь со снегом. Но, в общем-то, все равно погодные условия достаточно для того, чтобы его совершить. Погода летная. Да, погода летная и безопасно завершить его. Әлеге транспорт чарасы пилот проект аркасында кулланыла. Ул 25 декабрьгә кадәр гамәлдә. Бу вакыт арасында ашыгычлысы 27 пациентны Казанга озату кирәк булырга мөмкин. Перевозить будем как взрослых, так и детей. Причем не только из города Набережные Челны в Казань. Могут из близлежащих районов с ЦРБ перевозиться тяжелые пациенты к нам сюда в Челны, в КДМЦ, в БСМП. То есть все будет осуществляться по показаниям, по врачебным показаниям, согласно решения и диагноза. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Яңа төзелгән 30-нчы мәктәпкә бару куркыныч. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефонына шулай дип зарланалар. Биредә чыннан да җәйлеләр өчен зебра юк. Юл кырыенда автомобильләр төзелгән, кичкенә бала исә буе кыска булса, машина арасыннан юлны да күрә алмый. Бар, опасность да, кирәк зебра обязательно. Балаларны без куркабыз үзләрен генә мәктәпкә җибәрергә. Менә мин һәр көн сайын үземнең баламны җитәкләп юл аша чыгабыз без. Әле мин үзем бала булмасам да, монда йөрергә куркыныч. Водительләр туктамыйлар, алар очып кына китәләр. Монда лежачий полицейскийлар бар, әмма алар булышмыйлар. Зебраның булмавы укытучыларны да борчый. Мы сами тоже не раз обращались к депутату с этим вопросом. Вот недавно, в сентябре, у нас было родительское собрание, у нас приходил инспектор ГИБДД, выступал перед родителями, ему тоже был этот задан вопрос, то есть ГИБДД тоже в курсе этой проблемы. Осталось только добиться решения. Да, осталось только добиться решения, все правильно. Мәктәпләр янында җәяүле юллары булдырырга кирәк дигән норматив актлар юк. Бер генә юл кала, әти-әниләргә, ЮХИДИгә һәм башкарма комитетка бергә җыелып хат язарга кирәк. Шуннан соң инспекторлар биредә зебра булдыруның нигезле булуын тикшерәчәк. Шәһәр бюджеты исә финанс ярдәме күрсәтергә тиеш булачак. Гүзәл Шихапова, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Югалган Чаллы кызларын исән-имин килеш Пермь өлкәсенең бер авылында таптылар. 14 һәм 16 яшьлек яшүсмерләр октябрь аенда өйләреннән чыгып китә. Икесе бергә дус була. Өйдән китүнең сәбәбе укырга теләмәү дип аңлатканнар. Масса күләм мәгълүмат чараларында басылган игъланнар буенча аларны юлда утыртып алып барган хатын-кыз танаган. Кызлар үзләренең 19 яшьлек студентлар дип таныштырган. Яшүсмерләрнең гаиләләре белән профилактик әңгәмә уздырылачак. Ата-ана вазифаларын тиешле дәрәҗәдә үтәмәгән өчен әниләрен административ җәзага тартырга мөмкиннәр. Өстәвенә алар полициягә балалары югалгач берничә атна үткәннән соң гына мөрәҗәгать итә. Статистика буенча узган елда 65 яшүсмер өйдән чыгып киткән. Быел исә 45 шундый очрак теркәлгән. Каникулда балалар ял итсә, бәлиғ булмаганнар белән эшләү бүлеге белгечләренең эше бермә-бер арта. Яшүсмерләр төнге клубларда ял итә. Бу очракта җәза каралган. Бер төн эчендә полиция хезмәткәрләре шундый 10 үсмерне тотты. Инспекторлар ял итүчеләрнең документларын тикшерә, шул рәвешле кемгә 18 яшь тулмаганын ачыклый. Бер кыз клубка дус кызлары белән килгән, икенче елга гына балиг булачак. Әмма клубка керткәндә моңа игътибар итмәгәннәр. А сколько лет? Полных. Сколько?
Вот ей 17 лет. Как вы пропустили? А ему сколько? Вы должны проверять, так ведь? Вы проверяете. Как вы как проверяли? Шоллы яшьләре күбрәк уңайлы кәнәфиләр, уен приставкалары, кальяннар булган биналарны сайлый. Мондый кафе клубларының исемлеге полиция кулында бар. Мисал өчен кальян барында 2 яшүсмер очрады. Считается, что ему 18? Ему будет считаться только завтра. Нет, ну почему нет? Ну Сейчас сегодня же подожди. будет. Сейчас можем? День рождения. Да. А как ты отмечаешь? В смысле, просто пришел сюда посидеть. Вот этому человеку тоже нет 18 лет. Бина җитәкчелеге күрүчеләрнең яшен тикшерәбез дип белдерде. Яшүсмерләрнең биредә булу очраклылык кына дип аңлаттылар. Паспортларны һәрвакыт тикшерәбез. Бүгенге вакытта яңа гына егетләр керде. Аларга 18 яшь югы, без аларга кальян сатмадык. Алар үзегез күреп торасыз, безнең кино күрсәтелә бүген фильм. Алар әйттеләр, фильм әзрәк карыйбыз да и китәбез. Молодые люди, паспорта приготовьте, пожалуйста. Кызгы каникуллар вакытында монда тикшерүләр еш булачак. Кичке 10-нан соң балалар олылардан башка урамда яки берәр бинада ял итсә, әти-әниләрендә штраф көтә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кулланучылар еменлеге өлкәсендә күзәтчелек идарәсе республика буенча мәктәп туклануына кагылышлы сораулар кабул итә. 7 ноябрьдән 17-сенә кадәр кайнар элемтә эшләячәк. Белгечләр Татарстан халкыннан туклануның сыйфатына һәм куркынычсызлыгына кагылган сораулар, зарланулар көтә. Белгечләр шалтыратуларны дүшәмбедән пәнҗешәмбегә кадәр, иртәнге 10-нан кичке 5-кә кадәр кабул итә. 12-дән 1-гә кадәр төшке ял. Телефон номеры экраннарда. Шалы ветеринария берләшмәсе белгечләре котыру чиренә каршы вакциналар куя башлады. Кыргыз хайваннар өчен иммунизация елына 2 тапкыр яз һәм көз айларында уздырыла. Татарстанда котыру чире күбрәк төлкеләр аша ярә. 1 квадрат километрга якынча 20-25 брикет урнаштырыла. Белгечләр 2 бригадага бүленеп эшли, 2-3 көннең дәвамында шалыга якын территорияләрдә 5000гә якын доза куярга исәплиләр. Шәһәрдәшебез Хания Фәрхи турында китап язачак. Драматург Айгөл Әхмәтгалиева мәгълүмат җыю өчен җырчының туган авылына кайткан. Инде 50гә якын кеше белән аралашкан. Хания Фәрхинең туганнары, сыйныфташлары, хезмәттәшләре үзләренең хатирәләре белән уртаклашкан. Китап киләсе елның май аенда дөнья күрер дип көтелә. Исегезгә төшерәм, Хания Фәрхи 27 июльдә вафат булды. Җырчы иҗатының башлангыч чорында Чаллыда яшәде. Безнең шәһәрдәге гастрольләре һәрчак тулы заллар белән уза иде. Бүгінгі амнашлар, мен сіздің білән сау болашам, сән сау болыңыз. На протяжении уже довольно длительного времени ивановский текстиль заслуженно пользуется большой популярностью. Подушки, одеяла, комплекты постельного белья. В Набережных Челнах начала работу выставка ивановского текстиля. Для горожан привезли изделия из натуральных тканей и качественных, экологически безопасных наполнителей. Покрывала из микрофибры самых разных размеров. Одних только подушек 15 видов. Постельное белье из знаменитого шуйского поплина, бязь и сатин-жаккард. Детские постельные комплекты. Выставка ивановского текстиля продолжит свою работу до 11 ноября в выставочном центре «Экспокама», Московский проспект, 140Б. 20 ноября классический русский балет Москвы в Набережных Челнах. Лебединое озеро на подмостках Дворца культуры КамАЗ. 5 девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы.